Хәерле көн. Керергә ярыймы? Исәнмесез? Кирегез, рәхим итегез. Рәхмәт, минем резюмега җавап биргәнегезне күргәч бик шатландым. Исемегез Галия бит, шулаймы? Ә мин Әлфия ханым булам. Әлфия Кыямовна. Танышуыма бик шатмын, Әлфия ханым. Галия, сез элек кибеттә эшләгәнсез икән. Хәзер нигә анда эшләмисез? Әлфия ханым, беренчедән, без әле күптән түгел генә яңа фатир сатып алдык. Ул мин эшли торган кибеттән ерак. Шуңа күрә эшкә йөрү уңайсыз. Икенчедән, мин ашамлыклар кибетендә эшләдем. Хәзер үземне башка өлкәдә сынап карыйсым килә. Ә сезне ни өчен нәкъ менә мода һәм дизайн өлкәсе кызыксындыра? Минем башка яңа нәрсәләр өйрәнәсем килә. Мин бик күп сораулар бирдем. Сезнең үзегезнең миңа сорауларыгыз бармы, Галия? Әйе, әлбәттә, Әлфия ханым. Минем эш сәгатьләрен беләсем килә иде. Кибет дүшәмбедән шимбәгә кадәр эшли. Эш вакыты сәгать 10-нан кичке сәгать 8-гә кадәр. Мин бит атнага 4 көн эшли ала торган кеше эзлим. Бу 4 көнгә шимбә дә керә. Шулаймы, сез ял көнне дә эшлисезме ни? Яхшы. Эш сәгатеннән тыш башкарылган эш өчен күпме түлисез? Андый эшләр булмаячак. Кибетем зур түгел. Эш тәртибе үзгәреп торучан. Мин нәкъ менә шундый шартларда эшли ала торган кеше эзлим.